Шарипова, Ринат Сахибгереев, Яңалыклар. Моннан 4 ел элек арабыздан киткән күрнекле әдип, публицист, җәмәгать эшлеклесе Татарстанның халык язучысы Туфан Миңнуллинның якты истәлегенә багышланган зур чара узды. Исән булса, аңа 81 яшь тулган булыр иде. Әдипнең туган көнендә күп санлы дуслары, әдәбият, сәнгать әһелләре, туганнары туган төбәге Кама Тамагы районының Олы Мәрәт Хуҗа авылына, аның туган нигезенә җыелды. Биредә реконструкциядан соң әдипнең музей комплексы ачылды. Зур язу өстәле, тыйнак кына карават, иске мич, китап тулы киштәләр. Монда барысы да Туфан ага яшәгән вакыттагы кебек. Ул кабат шунда кайтып керер сыман. Биредә әдип Олы Казандагы ыгы-зыгыдан котылып, үзенең тирән фәлсәфи әсәрләрен иҗат иткән. Аңа туган авылында эш йорты яшәргә туры килгән. Туфан аганың дуслары һәм хезмәттәшләре аларны цекләндереп, музей ясарга карар кылганнар. Бу эштә Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Таттелеком компаниясының генераль директоры Лотфулла Шәфигуллин башлап йөргән. Башка игенәчләр дә булышкан. Төзекләндерү эшләрен компания хезмәткәрләре үткәргән. Туфан ага безнең белән бергә шикелле, чөнки аның рухи яши, чөнки аның әсәрләре яши, чөнки аның иҗат яши. Ул бу авылга кайтырга һәр вакыт атлыгып тора иде. Аның өчен дөньядагы иң кадерле урын шушы авыл иде. Хәзер ул гомере буе Казанда яшәсә дә барыбер аның күңеле шушында калган иде. Ул һәр вакыт әйтте: "Мин авыл кешесе, мин бөтен рухым белән, бөтен җаным теләмен авыл кешесе" диде. Һәм авылда, менә бу авылда инде Мәрәт Хуҗада аның иң яраткан урыны билгеле үзенең төп нигезе иде. Туфанның балачагы менә шушы кичкенә генә йортта узган. Анда әдипнең шәхси әйберләре тупланган. Аларны авылдашлары, туганнары, хезмәттәшләре китергән. Венера Ихсанова әдипнең туганы. Туфан ага Казанда яшәгәндә ул йортларны карап чистартып торган. Аның ялга кайтуын тиземсезләнеп көткән. Музейның артучыларга рәхмәте зур. Яклы агач яларын мәшә кояшка карап торадыр. Каралдылар аерым яларның. Монда әнисе бик булган кешенең яшелчәләре, ул вакытта авыл кешесе бик яшелчәләр белән маташмыйдыр. Анда кура җиләге дә бар, яның карлыгында бар, кеше помидор утыртмаганда да помидор да, кыяр да утырт инде бик булган кеше. Менә бу чишмәнең тарихы 19 гасырга барып тоташа. Ул чакта чишмә Романовларның ил белән идарә итүенең 300 еллыгы уңаеннан төзекләндерелгән. Еллар үткәч Туфан Миңнуллин аны кабат төзекләндергән. В течение месяца здесь велись работы по благоустройству родника на историческом месте и родине великого татарского драматурга Туфана Миңнуллина. Кыска гына вакыт эчендә чишмәне кабат чистартылар, төзекләндерделәр. Монда яшәүчеләр чишмәдән су эчкәндә Туфан аганы да, игенәчләрнең дә изге эшләрен хөрмәт белән генә искә алырлар. Халык үзенең бөек шәхесен онытмый, якты истәлеген буыннардан буыннарга күчерә. Арабыздан иртәрәк киткән Туфан аганың рухы да шат булсын. Фәнис Мөхәммәтов, Екатерина Сударева, Владимир Юрков, Яңалыклар, Кама Тамагы районы.